Институтны тәмамлар алдыннан профессор Әбүзәр Таһиров Гөлшаһидәгә ординатурада калырга тәкъдим итте. Ятимлектә үскән, тормышта таяныр терәге булмаган гади авыл кызына моннан да зуррак бәхетне өмет итәргә мөмкин идеме соң? Әгәр бу тәкъдим артында тагын бүтән бер нәрсә тормаса, Гөлшаһидә моңа бик шатланып риза булган булыр иде. Бәхетсезлегенә каршы, ул чакта Гөлшаһидә профессорның асрамага алган улы Мансур белән дуслашкан иде. Дөресрәге, алар беренче курста ук таныштылар. Октябрь, май бәйрәмнәрендә яки яңа ел балында бергә бийделәр, кайчак бергәләп кинога, катокка баргаладылар. Мансур бокс ярата иде. Ул Гөлшаһидәне дә спорт залына чакыра иде. Ләкин Гөлшаһидә кешеләрнең бер-берсен кыйнашуларын тыныч кына карап утыра алмый иде. Бер көнне кайсыдыр иптәше Мансурны сугып йыкканнан соң, Гөлшаһидәнең котлары очты һәм егеткә боксны ташла дип ялына башлады. Спорт яратасың икән, җиңел атлетика белән яки футбол белән шөгыльлән, волейбол, баскетбол уйна, гер күтәр, суда йөз, чаңгыда шу диде. Мансур бу тәкъдимнәрнең берсен дә кабул итмәде. Шуннан соң алар бераз бозылышып та йөрделәр. Дөресрәге, Гөлшаһидә үпкәләгән булып кыланды. Ләкин сөйгән күңел күпме турсая аласың. Актыккы курсларда укыганда Гөлшаһидә Мансурга ияреп, аларның квартирына да баргалый башлады. Профессорның китапханәсе бөтен Казанга атаклы иде. Ул яшьләргә аннан теләгәнчә файдаланырга рөхсәт итте. Мансур белән Гөлшаһидә көннәр, кичләр буе анда утыра торган булдылар. Биредә аларга берәү дә комачауламый. Өй эче тып-тын, авыр шторалар төшерелгәнгә ярым караңгы. Профессор үзе я деканатта, я больницада, я гыйльми утырышларда. Аның хатыны Мәдинә ханым яшь чагында мөгаллимә һәм һәвәскәр артистка булган кеше. Хәзер инде бер кайда да эшләми, вакытының күбрәк өлешен сәнгать, матур әдәбият китаплары укып һәм иренә кирәкле әдәбият әзерләп кую белән үткәрә. Ул һәр китапның урынын белә һәм гаҗәп пөхтә кеше иде. Кайбер көннәрдә укып баргач, Мансур рояль уйный, Гөлшаһидә аңа кушылып җырлый торган иде. Ләкин уйна димәсәләр, Мансур үзе теләп бер вакытта да диярлек рояль янына килеп утырмый. Ә менә профессор гел үзе теләп һәм нотасыз гына уйный. Гөлшаһидәнең җырлавын да күбрәк Мәдинә ханым белән Әбүзәр абзый үтенәләр. Май урталары иде. Алар Мансур белән Казан кыелгасында җилкәнле көймәдә йөрергә төштеләр. Кинлек, җил, текә ярлар, яшел шәһәр, ак җилкән, вак дулкынлар, гармун моңнары. Кинәт якында гына исерек җыр ишетелде, аннары чыр-чу купты һәм бөтен су үзләрен яңгыратып кемдер ачы тавыш белән кычкыра башлады. Батам! Коткарыгыз! Ба! Мансур күз ачып йомганчы көймәне тавыш ишетелгән якка таба борды. Алар килеп җиткәндә ир кеше йөз түбән капланган көймәгә үрмәләргә маташа. Ә читтәрәк, бөтерелеп торган укын уртасында бата-калка хатын-кыз башы күренә иде. Ул да булмады. Баш су астында бөтенләй югалды. Өстә беразга тырпайган кул һәм алсу косынка ышыгына калды. Аннары аларны да укын йотты. Гөлшаһидә бер сүз әйтергә дә өлгермәде. Мансур киеме белән көймәдән нәкъ укын уртасына сикерде. Гөлшаһидәнең коты очты. Кулын калтыраган иреннәренә китереп, кычкырып җибәрде. Мансур суга чумганнан соң санаулы секундлар гына үтте. Ләкин бу секундлар Гөлшаһидәгә әйтеп бетергесез озак булып күренде. Ниһаять, су өстендә шактый читтә Мансурның башы күренгәч, ул үз күзенә үзе ышанмады. Ләкин Мансур сулыш алгач, яңадан чумды һәм тагын су төбендә бик озак югалып торды. Тагын калыкты, тагын чумды. Тик 4-ме, 5-ме чумганнан соң гына ул суга баткан кызны чәченнән тартып өскә чыгарды. Соңыннан алар һушын югалткан кызны һәм аның исерек егетен көймә белән ярга чыгарып, икәүләшеп кызга ясалма сулыш алдырдылар. Бары тик кыз күзләрен ачкач кына, аны килеп җиткән врачлар кулына тапшырып, үзләре шыпырт кына китеп бардылар.